في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات يبكي. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи вә бихәмдихи, субханаллахил газим. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиина Мухаммад. Без сезнең игътибарыгызга октябрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Буа мәдрәсәсендә татар теле дәресләре укытыла башлады. Буа мәдрәсәсендә кичке укулар тотынды. Әбу Ханифә мәчетенә өлкәннәр җыелды. Хаҗиләр мәчетендә атналык вәгазьләр кичәләре башланып китте. Беренче октябрьдән мәдрәсәбездә татар теле дәресләре башланып китте. Октябрь башыннан мәдрәсәбездә атнага бер мәртәбә татар теле дәресләрен укыта башладылар. Аларны татар теле белгече Гөлсинә Әюп кызы Шарфутдинова алып бара. Беренче эш итеп, укучыларга Нәзарәтнең Хозур нәшрияты кабаттан бастырган татар теле дәреслекләре өләшенде. Туган телебезне өйрәнүчеләр арасында төрле яшьтәгеләр бар. Өлкәннәр, яшьләр, балалар да бар. Ана телен яхшырак белергә теләүчеләр дәресләргә рәхим итегез. Бүген беренче мәртәбә татар теле дәресләре башлана. Татар теле дәресләре менә быел укучылар күп йөриячәк дип фаразлыйбыз инде. Менә алар кайберләре инде бүген беренче дәрескә килгәннәр. Әле тагын да күбрәк булырга мөмкин. Без Татарстанда яшәүче халыклар барыбыз да татар телен яхшы, камил рәвештә белергә тиешбез. Шуның өчен мәчетләрдә татар теле курслары оештырылды. Я илаһи, я илаһи. Өченче октябрь көнне Буа мәдрәсәсендә кичке бүлек укулар башланып китте. Чарада мәдрәсә мөдире Илмир хәзрәт Хасанов, мәдрәсә мөгаллимнәре, көндезге һәм кичке бүлек шәкертләр катнашты. Мәҗлес Коръән уку белән башланып китте. Малики яумиддин, ияка нa'буду ва ияка nasta'in. Иһдина сиратал мустaqim. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Беренчеләрдән булып Илмир хәзрәт тәбрикләү сүзләрен шәкертләргә ирештерде. Әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһның рәхмәте белән башлап җибәрәбез укуларыбызны. Инде менә былтыр да бераз безнең өзелде, шулай бит шушы инфекцияләр белән, авырулар белән өзелде. Бик сагындырды, сагындырдыгыз. Сез дә сагынгансыздыр инде мәдрәсә, чөнки инде дистанционный уку инде бераз авыррак та булгандыр сезнең өчен. Әле менә чыгарылыш курсларга да бигрәк авыр булды. Дипломныйлар, консультациялар, барысы да шул ни аша булды бит инде, дистанционный булды, компьютерлар аша, телефоннар аша бераз авыррак булды. Әлбәттә, гыйлемне алай да алып була, әмма инде иң яхшы, дөрес гыйлемне ала торган ул да булса, менә шушы бер-беребезне күреп, бер-беребезне күреп, бер-беребезне ишетеп, әгәр дә сораулар булса, сорауларны биреп, менә шул рәвешле гыйлем алына. Доганың шундый бер хикмәте бар. Дога без былай гына сорамыйбыз, ә инде берәр нәрсәне искә төшереп, менә Аллаһ Тәгалә миңа исәнлек бир әле, шушы гыйлемне алыйм әле дип. Исәнлек бир әле, намазларны укыйсы иде дип, мәдрәсәгә йөрисе дип, мәчетләргә йөрисе дип, менә шушы доганы кылган вакытта менә шул сүзләрне бераз кыстырып җибәрсәк, Аллаһ Тәгалә бәлки шуның өчен исәнлекне бирә. Мәҗлесне Габдрәүф хәзрәт мөгаллимнәргә тәбрикләү сүзләре биреп алып барды. Ниятләдек, иннәмәл әгъмәлү бинният дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гамәлләр нияткә карата бу уку елын инде менә шулай башлап җибәрергә. Үткән елда инде менә март аеннан бирле безнең очрашулар була алмады, укый алмадык, ниндидер, үзегез белгән сәбәпләр аркасында. Инде алай да барыбер күбегез, барыбыз да диярлек инде, молодцы, эшләрен тапшырып, контроль эшләр тапшырып, курстан курска күчә алдык. Бусы да инде Аллаһ Тәгаләнең зур булган рәхмәте, шуларга шөкер итик инде. Әлбәттә, безнең өчен бүген 1 сентябрь инде бу. Болай җыелышуыбыз ничә айдан соң, 6 ай артык булгандыр инде хәзер. Бу беренче очрашулар. Аллаһ Тәгалә инде менә шул дәвамлы булсын дип инде Аллаһ Тәгаләдән сорап эшләребезне башлыйк. Мәдрәсә мөдиренең беренче урынбасары Мөслим хәзрәт үзенең чыгышында шәкертләргә вәгазь нәсихәтләрен җиткерде. Укучыларга уңышлар теләде. Җәмәгать, менә быел инде без шундый бер сынау белән очраштык. Мондый сынау килер дип беребез дә уйламаган идек, башыбызга да китермәгән идек. Матур иттереп яшәп торган вакытта менә инде барыбыз да маскалар киеп куйдык, шулай бит. Бу җәмәгать безнең өчен сынау. Сыналабыз нәрсә белән? Моңа кадәр уйламаган, фикерләмәгән нигъмәтне искә төшердек. Маска да, суларга да авыр, силәргә дә авыр. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәт, шушы һаваның нинди зур нигъмәт икәнлеген Аллаһ Тәгалә безгә искә төшерде. Тизрәк масканы салып атасы килә, шулай бит. Менә бу инде бер Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Шулай ук менә бу авыру да инде бик күп кеше менә авырып тора, авырып та тора, терелеп тә тора. Инде бу да бер Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Сынау дөньясында яшибез, сыналабыз һәм инде шушы сынауларны җиңеллек белән узырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Мәдрәсәбезгә инде менә 1805 елда ачылган, быел инде шулай 205 ел булды шундый түгәрәк даталар. Менә шул 20 ел элек, 1997 елда беренче курска менә сезнең шикелле Мөслим хәзрәт килгән иде, ул беренче зам менә. Быел Буа мәдрәсәсенә 56 шәкерт кабул ителде. Раббана текаббал Раббана гфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумус хисаб. Я Раббым, үзеңнең ризалыгыңа итеп, Раббым, шул мәҗлесләр үтте, Раббым. Башлап җибәрде уку елларын, Раббым. Үзең әүвәлен ахырын хәерле кылып, файдалы гыйлемнәр алырга, Раббым, насыйп итсен. Менә шунда килгән апаларыбызга да, Раббым, дингә, исламга мәхәббәтләрен уятып, апалар, абыйларыбызга инде, барчаларыбызга да, Раббым, остазларыбызга да, Раббым, файдалы гыйлемнәр бирергә, Раббым, насыйп итсен. Үзем Я илаһи, я илаһи. 10 октябрь Буа мөхтәсибәте Әбү Хәнифә мәчетендә өлкәннәр көнен үткәрде. Җыелышта мәчет имамы Шамил хәзрәт Валиуллин, мәчетнең төп иганәчесе Зөфәр әфәнде Садыйков, үзәк мәчет имамы Рөстәм хәзрәт Хайбуллин һәм мәхәллә катнашты. Мөхтәсиб исеменнән Рөстәм хәзрәт тәбрик сүзләрен ирештерде. Рәхмәт яусын Шамил хәзрәткә, Аллаһ Тәгалә рәхмәте яусын. Без инде бик шат бергә күрешүләребезгә, бүген сезнең өлкәннәр, алалар көнендә Аллаһ Тәгалә сезгә дә, җөмләбезгә саулык, сәламәтлек бирсен, өлкәннәребезгә тынычлык бирсен. Җөмлә мөмин мөселман бәндәләреннән булып, милләтебезгә, ватаныбызга Аллаһ Тәгалә нур биреп, менә бу табыннарны әзерләүче кызларга да, оештыручыларга да, мөхтәсибәткә дә Аллаһ Тәгалә әҗерләрен насыйп кылып, Аллаһның рәхмәт, шәкер кылларыннан Алла разый була торган бәндәләрдән булып яшәүчеләрдән насыйп вә мияссәр булсын иде. Фәим хәзрәт кунакларга үзенең киңәшләрен бирде. Арада, оказывается, тагы бер эш төрле нәрсә бар икән. Мәсәлән, шуннан мөбарәк хадис белән килә. Җәмәгать, әгәр шушы эшләрне эшләсәк, Аллаһ Субхану Тәгаләне олуглауга керә икән. Менә шуның берсе, иң беренчесе, чал чәчле, ак чәчле, олы яшьтәге булган бабайларыбызны, әбиләребезне хөрмәт итү, иншалла, хөрмәт итү. Аллаһ Субхану Тәгаләне олуглауга керә икән. Ягъни, олы яшьтәге кешеләребезне хөрмәт итү, аларны менә аксакаллар сүзе диләр бит инде. Аларның сүзләренә колак салуыбыз, иншалла. Аларны ихтирам итүебез, поездларда, самолетларда, автобусларда урын бирүебез, иншалла. Аларның хәлен белүебез, аларга су бирүебез, ярдәм итүебез. Бу да Аллаһ Субхану Тәгаләнең иншалла нәрсәгә Һәрберебезгә дә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен иде. Бөтенегезгә дә, гаиләләрегезгә, балаларыгызга, үзегезгә, һәрберегезгә дә Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтенә, иминлегенә, муллыгына, камиллегенә, никмәтләренә, сөекле пәйгамбәренең шәфәгатенә ирешеп яшәргә насыйп итсен һәрберегезгә дә. Шушы мәчетне хөрмәт итеп килгәннәр, бүген инде мөхтәсибәт менә әзерләгән иде шушындый картлар декадасы бара, октябрь аенда башы бара инде шулай бит. 10 көн инде без менә картлар, өлкәннәр көнен тамгалап үтәбез. Һәм шушы көнне инде менә шушы мәчеттә җыелышырга сөйләшкән идек. Дөрестән дә олыларны әйтеп үтәсем килә, менә соңгы вәгазьне сөйләгән идем. Сез бу поколение олылар, менә Риза абыйлар, менә нәрсә күргәннәр алар? Алар сугышка хәтле ачлык, шулай бит. Аннан соң сугыш, сугыштан соң инде менә тагы бер каты ачлык дип әйтик инде, шулай бит. Бу сез бигрәк тә инде бу мәхрүм булган бу поколение, менә әйтер идем, мәчетләрдән. Шулай бит. Намаз укудан менә бүген инде әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, бүген мәчетләребез эшләп тора, мәчетләребез гөрләп тора. Бүген килергә генә кирәк. Шулай бит. Инде олы кеше инде, олы кешенең аның бөтен нәрсәсе дә иң матуры, иң матур аның яме олы кешенең мәчеткә йөрүенә. Шулай бит. Һәм дә бу үрнәк тә булыр иде үзебезнең балаларга да, һәм инде оныкларыбызга да. Без бит инде үзебез менә үзебезнең сездә бит инде монда һәм никадәр тәҗрибә бар бу кешеләрдә. Болар менә 70-80 ел, шулай бит, 60-тан узып, болар сездәге әйтик тормыш тәҗрибәсе, тормышның опыты дип әйтик, үзебезчә әйтсәк, опыты бик зур, шулай бит. Һәм дә менә шушы белемнәребезне без үзебезнең поколениегә, арттан килә торган поколениеләргә биреп калдыра алсак, бу бик хәерле булыр иде Аллаһ Тәгалә каршысында да. Шулай бит. Бер дә курыкмыйча яшәгез, шулай бит. Бер нинди дә авыру бирмәс сезгә. Менә сезнең өчен эшләр әзерләндек. Шул, ягъни төгәл сезгә инде, сезне менә олыларны, олы кешеләргә, шулай бит. Шуңа күрә әйтәм инде, давайыгыз менә шушы өстәлләр белән сыйланыйк бүген. Барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтенә ишетеп, ирешеп яшәргә насыйп итсен иде. Районның мөслимәләр оешмасы җитәкчесе Гөлира ханым Шәйдуллина оешманың эшчәнлеге белән таныштырды. Җәмәгать, хәлебездән килгәндә, аякларыбыз йөргәндә, шушы матур мәчетләребезгә килергә һәммәбезгә дә насыйп әйләсен. Алдагы көннәребездә шушылай туганлык җепләрен өзмичә, балаларыбызның, оныкларыбызның кадер-хөрмәтен күреп, аларга ата-ана җылысы биреп, гамәл гыйбадәтле, хәерле гомерләр һәммәбезгә дә насыйп булсын. Өлкәннәр булып яшик. Өлкәннәр булып яшәсәк, бездә һәр вакытта да киңәш бирерлек сүзләребез дә була. Балаларыбызга да, оныкларыбызга да. Менә монда килгәндә үзебез генә түгел, балаларыбыз белән, оныкларыбыз белән килергә насыйп булсын иде. Сүзне хәзер мин Гөлсинә ханымга бирәм. Мәчет ачылганда аның шигырен мин укыдым иде. Хәтерлисездер. Хәзер үзенә бирәм, үзе укып карасын әле. Шамил безгә инде 1-2 елдан бирле әйтә инде, Шамил, Гөлсинә апа ди, шул мәчет ачылган вакытка ди берәр шигырь яза алмассың микән дип әйтә инде. Мин анам әйтәм, килми бит, килми. Бит шигырь дигән әйбер бит инде ул шундыйрак инде. Әйтәм, килсә, иншалла менә, әле без быел мин Буа мәдрәсәсен тагын бер кат тәмамладым менә, диплом алдык. Иншалла, әнә анда да әйтә Шамил килгән. Гөлсинә апа, өч кенә күп булса да яз инде ди. Әйтәм, юк, аннан әйтәм, башлар җайлыйсың бераз. Һәм иншалла менә бер көнне шушылай шигырь туа. 7 күп битле шигырь бер көндә без тудырдык. Шамилгә әйтеп торам, ярыймы дим, ярый, Килгән ярый. абыстайлар үзләренең җылы сүзләрен җиткерде. Лилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Азиз дин кардәшләр, барчаларыгызны да шушы өлкәннәр көне белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете һәм бәрәкәтле тормыш телим. Мин дә бистәдә яңа мәчет. Менә 6 мәчет, бер мәдрәсә эшләп тора Буа җирендә. 8нче мәчет калкып чыкты көнбатышта яңа бистәдә. Мәчет салдырам дип, янып киеп, бик тырышты Шамил Вәлиулла. Әҗерләре өчен һәр кешегә әҗер бирсен газиз бер Алла. Аллаһының рәхмәте чиксез, иганәчеләр дә табылды. Менә Фатих улы Зөфәр һәм башкалар изге эшкә бердәм кушылды. Мәчете дә әле нинди аның, чыга алмассың керсәң эченә. Иртән әйткән азан тавышыннан нур сибелә бистә өстенә. Һәр кешенең була туган җире, һәр кешенең була үз йорты. Расулуллаһ өммәтеннән булганнарны көтеп тора бу Аллаһ йорты. Буа мәчетләрен саный китсәң, Госман, Тәкъва, Мәлик, Камилә, хаҗилар да һәм әниләр, ә яңасы, Әбү Хәнифә. Әбү Хәнифәнең юлын дәвам итеп, гыйбадәтләр кылыйк мәчеттә. Аллаһ Раббым бездән разый булыр, урыныбыз булыр җәннәттә. Сиңа җәннәт булыр Муса, Кыз туганың разый булса. Сиңа җәннәт булыр Муса, Кыз туганың Насыйп әйлә Фирдәвес дигән җәннәтне. Кунак өе җәннәт түре, Түре кунаклар җәннәт нуры. Кыямәт көн насыйп әйлә Расулуллабызны. Бисмиллаһир рахманир рахим. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وختم النبيين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم وإمام المكة والمدينة والحرم ترجمان اللسان سلفي والكرم علم الإنسان ما لم يعلم أصله نور ونسله آدم بعثه مؤخر وخلقه مقدم. İnandım bir Allah'a, Allah'ın barlığına, ferişteleri kündirgen, aşbu tabını nurga kıyındırgan. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Halilullah. Kişilerimiz ne Rabbim? Çakırıcılar, bunda gelip kilüçeler Rabbim Allah'ım, hemmesinin Rabbim Kur'an sebep bul Rabbim. Silengen bazı Rabbim bana şeytan nasip eyleyeydin. Gelip şeref bana arkulu vukuanla hatak mı geçer koluna eyleyeydin. Ya Rabbim hayırlı kızlar kiseydi. Açlık, suğuş, ut, sut belalarından, yaman sıfası bulunan avru virüs, koronavirüslerden, yaman ölümlerden, türlü fitnelerden bizden hemmesine konu imin kılgaydın. Ya ilahi, ya ilahi. Хаҗиләр мәчетендә Буа мөхтәсибәте белән берлектә үткәрелеп килүче җомга вагаз кичәләре башланып китте. Кичәдә имам мөхтәсиб Илмир хәзрәт ислам диненең камиллеген, вакыт дигән төшенчәне аңлатып китте. Җыелган халыкка үзенең киңәшләрен бирде. Мондый күркәм мәҗлесләр дәвамлы булсын. Әгәр дә шушы әйберләрне үтәмәсәк, диндә була торып. Дин ул нәрсә ул безнең? Основной максат динен нинди? Какая цель безнең динебезнең? Объединить. А ничек объединяемся? Если без кеше өчен кайгыртсак һәм кешегә файдалы булса. Вот это объединение. Но әгәр дә без кеше өчен кайгыртмасак һәм файдалы булмасак, нишләтә? Без просто расходимся. Если авырлык вакытында без барып ярдәм итәбез икән, хит ничек, хит ничек. Не обязательно анда акча белән, не обязательно анда көч белән. Даже бармасаң да просто дога өчен кылсаң, кеше белмәсә дә дога өчен дога кылсаң, просто ихластан, чын ихластан утырып дога кыласың икән өчен. Менә бу аны шушы җомга көнне инде бергә утырып, вагазлашып, әгәр дә вакытны табып, инде бер сәгатьтән бер нәрсә булмый. Но вәгазь дә була, чәй дә була, плов та була. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менә бүген безнең шушы ел саен гадәтебезгә кергән Хаҗилар мәчетебездә инде кичке вәгазь дәресләрен башладык, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ субханаху ва тааля бәрәкәтләрен арттырсын, иншаллаһ, дәвамлы булсын. Менә бүген беренче көн булды. Аллаһ субханаху ва тааля барыбызга да исәнлек, саулык бирсен. Шушы инде кичке вәгазьләребез, кичке дәресләребез дәвамлы булсын. Я илаһи, я илаһи. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Үткәргән мәүледләребез кабул булсын. Һәр кайсыгызга исәнлек, саулык телим. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләр. في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء.